Her bayramda zordan көтеріліп уздыручы иске кулаткыда бузакка сузылган карантиннан соң өтүчү беренчи байрам иде. Район мәдәният йорты каршындагы мәйданда традицион кызгы уңыш байрам бара. Менә бу мәйданчыкта кабак фестиваль гөрли. Бирдә бу культураның нинди генә төрләре юк. Ашсу усталары әзерләгән ризыкларның тәменнән телеңне йотарсың. Хәтта кабак балы да бар. Кунакларның чираттагы тукталышы Иске Мастяк авылында. Бер караганда кулакка сәеррәк яңгыраган авыл исеменең килеп чыгышы турында халык хәтерендә кызыклы гына риваятлар да саклана. Авылга монда килеп утырганнар, монда авылны сөйлиләр инде, әби бабайлар элгәре безнең авылларда су булган, су. Ташлы, акшарлык, сулык, шундыйрак җир булган. Ул китә-китә тауларга әйләнгән инде, шунда авыллар килеп утырганнар. И bir мост төзегәннәр дип әйтәләр инде. Күпер төзегәннәр, мост. Шул мостик дигән авыл дип киткән инде шунда. Мостик дип киткән. И Мастякка әйләндердек шуны, Мастяк. Иске Мастяк элегелектән үзенең зыялылыгы һәм кешеләрнең укымышлыгы белән тирә-юньдәге авыллардан нык аерылып торган. Бирдә Габдулла Тукайның дусты шагыйрь Сәгыйть Сүнчәле туып үскән. Дөнья күләм танылган шахматчы Артур Юсуповның да нәсел башы шушы авылдан башлана. Генерал-майор Рушан Нәҗитовның кендек каны монда тама. Әл күптән түгел генә менә шундый шәхесләр биргән авыл тарихы турында чираттагы китапта чыгарганнар. Бөтен авылның китаплары бар. Наилә дә китапларны күп язды. Безнең авылның китаплары күп. Анан Фрид абый да язды, Рашитов китапны. Ну, урыс телендә дә, аныкы бераз политикарак. Без инде күрсәтергә тырыштык бу китапта халыкның, эшләгән халыкның фамилияларын, касы эшләгәннәр, касы елларда күпме, касы елда гади кешеләрнең, касы елны күпме терлекчелектә нинди дәрәҗәләргә ирешкәнбез, кырчылыктан нинди дәрәҗәләргә ирешкәнбез. Шуларны инде халык сорый, шунарга күрә Эдуард абый безгә заданиены бирде дә без җыдык, ясадык. Иске Мастяк районы иң зур авылларының берсе. Заманында бу мәктәптә берничә йөз бала 2 сменда укыган. Шул елларның матур хатирәләре әле бүген дә күпләрнең хәтерендә. Без укыган вакытта мәктәптә күп иде. Без бу мәктәпкә укырга эләкмәдем. Безнең ике агач мәктәпләр иде. Ул вакытта укышканда басарга булмый иде. Икешәр смена укыйдык мәктәпләрдә. Тимурчылар булып бара идек, ветераннарга булышырга, утын ярыга, су ташырга, идәннәр ярга кызлар йөриләр дип әйтә. Багжалар кичә. Ниләргә монтажларга йөридек, концертлар куярга теге әлләшләргә шул йөридек, как же мичә инде. Менә бара ут. Узган ел авылның мәдәният йортында күп еллардан соң яңадан төзекләндергәннәр. Аңа данлыклы авылдашлары, өлкәнең почетлы гражданины, Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Фәһимә Сәйфуллина исемен биргәннәр. Һәр айның içində 4 чара. 8 март халык ара хатын-кызлар көненә, егетләр көненә, һәрбер бәйрәмгә кичкенә генә булса да концертлар куябыз. Безнең бик поддержать итә мәктәбебез. Үзебезнең эшчеләребез, җырлыйбыз, бейибез, сүз осталарыбыз бар. Авылдан чакырсак, катнашырга дип фольклорыбыз бар, алар киләләр. Биргә дә киләләр, җырларга да киләләр. Без узган тапшыруларыбызның берсендә Иске Кулаткы районы бистәсендәге 2нче мәктәптә укучыларның 98% татар балалары булса да, ана теле атнасына нибары 1 сәгать кенә калганлыгы хакында сөйләгән идек. Аның да ярты сәгате татар теленә, ярты сәгате татар әдәбиятына бирелгән. Приказ кирәк диләр, чтобы не булсын. Тулы сәгать, берәр сәгать хотя булсын өчен приказ килергә, ул юк ди. Әлеге тапшыру эфирга чыкканнан соң бу уку йортында гына түгел, районның барлык авыл мәктәпләрендә дә хәл яхшы якка үзгәргән. Район башлыгы Лилия Богданова сүзләренә караганда, хәзер районның барлык мәктәпләрендә дә ана теле атнасына 2 сәгать укытыла. Кунакларның чираттагы тукталышы районның Габдулла Тукай исемендәге китапханәсендә иде. Биредә өлкәнең танылган шагыйрәсе, дистәгә якын китап авторы, җәмәгать эшлеклесе Наҗия Пашагаева белән очрашу булды. Наҗия авыллардан килгән укытучыларга һәм китапханәчеләргә шигырьләрен укыды, күп санлы сорауларына җавап бирде. Очрашу азагында ул Биек Тукай исемен йөртүче китапханәгә автографларын язып, үз китапларын да бүләк итте. Бу көн өлкәнең татар автономиясе дә китапханәгә Казаннан яңа гына кайтарылган байтак матур әдәбиятта тапшырды.